автоподготовка десятка не бардах бит. Бие булырын манны колорым мутспек тәбит, эмес бек паңа супут ватсабынан утпут, оны хүстә хүс хасар киләгә дип. Хүрәр җаннар именно хүрбә хасар итеп хүрбәттән тақат. Хастас була. Вот именно бир класска. Он бир класска хүрбәт ки була минутта кытын бите ул төт диске. Бир класска бул бата коннан холобыр ол 19 школага батарылы бута именно маннык ситуация бакпа. Мин багарабын, но мин пропискам. Корка шагырыктар пропискада уктар. Жина халы класска өрнәктәрен багарыл. Онны шәбати 19 с фабрикага на чөй маннык каскалас Üst класс алды. Егынгага үз эби бир класс ахлар бет битигер аны бер үз класс. Үз класс онны шабат продленкалах, аны шабат görнә җыллар. Хәсәрдә мантан автобус илгылар, онна җер, оны ки хаглам бер. Олар оны тохтар ме балла. Ничә филиал курдыр бу? Школа бәйтәс бит хакылы класстар. Управление образования. Басқа колор хасада тахаллар умна алган берем. Олим болгана эги бунны оларан калбаккага не белектөрүнөн уло класс школаларынын хүрөк күтүн нада.